Жизнь только продолжается. Ул шундый бүйек галим һәм бик гади кеше. Кев Салихов һәрчак шундый булган. Бүген дә фәнни түгел, гади чыгышы белән залдагыларны үзенә карата, көлдерә, энергиясе белән бүлешә. Проблем очень много. Теләсә кайсы очракта, авыр хәлдә дә чыгу юлын эзләргә кирәк. Әгәр яхшылап уйласаң, чишелеш бар. Шушы ышаныч миңа көч бирә. Кев Салихов республика ил дөнья күләмендә танылган галим. Радиоспектроскопия фәнни мәктәбенә нигез сала, химиядә яңа юнәлеш, спин системасын булдыру һәм үстерүгә зур өлеш кертә. Аның фәнни хезмәтләреннән дөнья галимнәре файдалана. Республика җитәкчелеге исеменнән юбилярны Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Прославили нас, республику, Казань, казанские ученых. И мы этим очень гордимся. Я думаю, это гордость за Татарстан вообще-то, за Россию нашу, за татарских ученых. Вот я сижу и думаю, Гузбизнеклер бит, Салихов кев минул. Дуслык ордена белән бүләкләнә. Танылган галим татар җырларын ярата. Бүген аларны юбилее уңаеннан башкарды. Кара урманны чыкканы чакта, атым китте су буйла. Фәрит Хәйруллович. Мәскәү, башка төбәкләр онлайн рәвештә чит илләрдән дә котлыйлар бүген Кев Салиховны хезмәттәшләре, укучылары. Көнө-төн эшләй ул. Ул бик каты эшенә керә менә бөтен нәрсәне вникайтә. И ул әйтә менә, как быть полезным. Аның миңа иң ошаган сүзе шул, как быть полезным людям и обществу. Бик юмарт кеше, күп нәрсә белә, күп нәрсәгә өйрәтергә тырыша. Татарстан Мәгариф министрлыгының мактаулы остазы исеме дә бирелде бүген галимгә. Димәк, әле эшлисе ди Кев әфәнде. Теләсәң инде эшне, менә шундый ничектер модель булырга тиеш. Шуннан бер фән бүлегендә мин 2 ел элек яңа парадигма ясадым. Америкада минем бөтен теория буенча шулай булырга тиеш әйткәннәрем барсын да шуны эксперимент белән подтвердили. Үзе турында ул Башкортстанда туып үскән татар малае ди. 60 елдан артык фәнгә хезмәт итә. Күп санлы дәрәҗәле исем һәм бүләкләре булу өстенә шул кадәр тыйнаклыгы аңа карата булган хөрмәтне арттыра гына. Татарның горурлыгы булган галим. Андыйлар күп ди ул үзе. Раль Сагдиев, Ринат Сагдиев, значит, он билгеле татар галимнәре бүген Камил Әхмәтович Валиев. Бүген дә ул эзләнүдә. Чын галим шундый була да инде. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.